Иземі Сычалы телеканалында яңалыклар вақты студияда Румил Карамиев иқтибарғызға бүгінгі программының төп темалары. Бүгін Чаллыда уникаль операция салды. Кама балалар медицина үзәгендә табиблар жетілік метуған баланың күзләрін сауықтырды. 24 елға ерігінне мәхрум 29 комплекс режинеятчил түркімнің соңғы лидері Рузаль Асадуллинға хөкім қарары шығарылды. Мин татарча сөйләшәм акциясы юбилейін билгеләп үтә. Бу уңайдан шәһәрдә нинди чаралар оештырылачак? Бу хакта студияда кунак белән сөйләшәбез. Закон алкоголь сатуны шекли, депутатлар эшмәкәрләрнең мөмкинлекләрен киңәйтә. Чаллыда алкоголь сату проблемасын ничек хәл итәләр? Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Ул җырлый, бии татар телендә дөрес сөйләшә белергә тиеш. Чаллыда татар егетен сайладылар. Бәйгедә Айгөл Юнусова да булып кайтты. Күз катлауы зәгыйф балаларга хәзер Чаллыда ярдәм күрсәтәләр. Бүген Кама балалар медицина үзәгендә 7 мең туган нарасаларга уникаль операция ясадылар. Әлегә кадәр бу патологияны төзәтү өчен нәниләрне республиканың балалар клиник хастаханәсенә җибәрәләр иде. Хәзер операцияларны үзебездә ясыйлар. Кама балалар медицина үзәге Чаллыга гына түгел, бөтен Кама буе төбәгенә хезмәт күрсәтә. Операция барышын хәбәрчебез Ләйсән Ханова күзәтте. Бу минутларда биредә уникаль операция ясала. Бала 27-28 атналык булып җитлек мишә туган. Күзләре зәгыйф, авырлыгы исә нибары 1 килограмм тирәсе булган. Хәзер нарасыга 35 атна. Ретинопатия, ягъни гади итеп әйткәндә күз катлауының өлгермәве, җитлек туган балалар авыруы. Ул нәкъ менә кечкенә авырлык иртә срокта дөньяга килү белән бәйле. Патологияны вакытында ачыклау, диагноз куелганнан соң 72 сәгать эчендә балага ярдәм күрсәтү мөһим ди табиблар. Вакытында ясалган операция балаларның 95%-на ярдәм итә. Доношенный ребенок – это особый. Җитлекмәгән бала үзенчәлекле ул, аны каяда булса алып бару өчен генә дә махсус шартлар кирәк. Бүгенгедәй операцияларны Чаллыда ясый башлау белән бик күп проблемаларны хәл итәбез. Аларны Казанга йөртү кирәкмәячәк, чөнки операциядан соң да сабыйларны 4 тапкыр табибларга күрсәтү кирәк була. Һәрвакыт Казанга бару читен. Ел башыннан гына да Чаллы һәм Кама буе төбәкләреннән 21 балага ярдәм күрсәтелгән. Аларның өчесенә операцияны Кама балалар медицина үзәгендә ясаганнар. Хәзер алар табиблар күзәтү астында, үзләрен яхшы хис итә. Җитлек туган балаларга күз операциясын республикада нибары 4 табиб ясый. Чаллыда бу эш белән Ленар Гарифуллин шөгыльләнә. Два разных вида операций, два разных подхода. Җитлекмәгән балаларга операция ясауның үз катлаулыклары бар. Алар иртә срокта операция өстәленә ята, ә югыйсә алар әле карында гына булырга тиеш. Бер операция ярдәмендә патологияны бетергә тырышабыз, әмма нәтиҗәләр төрле дә булырга мөмкин. Кайвакыт өстәмә операциядә сорала. Обучался неоднократно на рабочих местах. Табиб республика балалар хастаханәсендә дә, Россия клиникаларында да әзерлек курслары үтте. Бүгенгә үзәккә бер белгеч җитә, әмма алга таба да кадрлар белән эшне дәвам итәчәкбез. Бу операцияны ихтыяҗ булган барлык авырлар да ясата алырлык булырга тиеш. Белгечләр сүзләренә караганда, күз катлауы өлгермәгән балалар елдан-ел күбрәк туа. Бу диагностика үсеше 500 граммлык балаларны да тернәкләндерү белән дә бәйле. Бүгенгә үзәкнең реанимация бүлегендә 14 бала ята. Аларның 7-се авырлыгы 1 килога да җитмәгәннәр. Аларга вакытында ярдәм күрсәтү мөһим. 80% таких детей нуждаются в операции. Җитлек туган балаларның 80% тирәсе операцияга мохтаҗ. Кайберсенә 1-2 айда юк, кайберләренә 3-4 айлык вакытта ясала. Кызганыч патология белән туган балалар күп. Аларны дәвалау, сәламәтлекләрен яхшырту өчен барысын да эшлибез. Казанда күз катлауына лазер коагуляциясын 2006 елдан бирле ясыйлар. Хәзер бу процедураны Чаллыда да башкарачаклар. Моның өчен Кама балалар медицина үзәгендә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Әлегә Чаллы табибларына Казан офтальмолога ярдәм итсә, инде киләсе операцияны Ленар Гарифуллин мөстәкыйль үткәрәчәк. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. 29 комплекс дип аталган режинеятчил төркемнең соңгы лидеры Рузаль Асадуллинга хөкем карары чыгарылды. Суд аны 24 елга ирегеннән мәхрүм итте. Рузаль Асадуллин кеше үтерүнең 7 чырагында гаепләнде. Моннан тыш ул коралларның законсыз әйләнеше өчен дә җавап тотты. 29 комплекс төркемендә инде 90 елларда 500ләп кеше исәпләнә. Мәскәү һәм Одессада филиаллары була. Төркем Татарстан, Удмуртия һәм Украина территорияларында да күп санлы җинаятьләр кыла. Хәзер 29 комплекс җинаятьчил төркеменең 45 яшьлек лидеры 24 елдан артык гомерен тимер рәшәткә артында үткәрәчәк.
Понимая, что по российскому законодательству... Россия законнары буенча иректән гомерлеккә мәхрүм ителәчәген белеп, Әсәдуллин суд барышына төрлечә кумычаулык ясарга омтылды. Югары органнарга нигезләнмәгән шикаятьләр язды. Украинадан үзен качак дип тануны сорады, әмма барысы да юкка. Жәмәгать оешма вәкилләре республика президенты вазифасына кандидат сайлау буенча праймеризлар оештырачак. Инициатив төркем әгъзалары праймериз регламентын үзәктән кабул итә. Аны үткәрү вакытын билгели. Кандидатлар исемлеген төзи һәм тавыш бирүне оештыра. Безнең өчен әлеге сайлауларның ачык төстә үтүе мөһим дип белдерде Бердәм Россия партиясе сәрхәтибе урынбасары Рима Ратникова. Бердәм Россия праймериз оештыручы бердәм бер партия. Мин татарча сөйләшәм акциясе оешуына 10 ел шул уңайдан республиканың төрле шәһәрләрендә концерт турлары оештырыла. Чаллыда да ул 25 апрельдә булачак. Акцияның максаты татар теленә игътибарны җәлеп итү, татар телен шәһәр яшьләре арасында популярлаштыру. Шул уңайдан шәһәрнең татар яшьләре тел, әдәбият белгечләре, язучылар, журналистлар белән очрашты. Сөйләшү татар драмтеатр бинасында үтте. Татар телен ничек саклап калырга һәм үстерергә мөмкин? Шәһәр зиялыларының фикерен хәбәрчебез дә тыңлады. Очрашуда катнашучыларның күпчелеге татар теленә мәхәббәтне бала туганнан бирле тәрбияләргә дигән фикердә. Гаиләдә дә, бакчада да, мәктәптә дә татар мөхите тудырырга кирәк диялар. Ки телне дә камил белә торган балалар тәрбияләнсә, һичшиксез эшләп була. Моны кичкенәдән инде менә балалар бакчасыннан ук әтиянең яныннан чыгып китү белән балалар бакчасында дәвам итәргә кирәк. Алга таба мәктәпләрдә. Залда утыручылар баланың теле әни сүзеннән ачылыр өчен шәһәрдә барлык шартлар юк дип саный. Мисал өчен сабыйлар өчен түгәрәкләр барысы да рус телендә дия тияниләр. Әңгәмә барышында махсус татарлар өчен эшләүче бизнес тармагы тәкъдим ителде. Татар развивайкасын ачып җибәрсәләр. Татарайкаларны ачып җибәрсәләр. Татар телен белә торып та русча аралашучылар бар. Язучы драматург Зөләйха Минхаҗева бу үз милләтеннән кимсенүдән дип саный. Кеше арасында үз халкының ни дәрәҗәдә зур икәнлеген күрсәтә торган мисаллар белән тәрбияләргә кирәк дип уйлыйм. Горур кеше бер вакытта да кимсенми. Һәм үзенең телен дә, милләттәшен дә кимсеттерми. Татар телен үстерү максатыннан республикада инде 10 ел дәвамында Мин татарча сөйләшәм проекты эшли. Аның кысаларында төрле акцияләр уза. Быел ул 25 апрельдә энтузиастлар бульварында үтәчәк. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Мин татарча сөйләшәм акциясе хакында тулырак сөйләү өчен без бүген студиябызга нәкъ менә шушы акцияны Чаллы каласында оештыру өчен җаваплы кеше Гүзәл Сахиповны чакырдык. Гүзәл, исәнмесез? Хәерле кич, Рамил. Гүзәл, менә Татарстан күләмендәге әлеге акцияга инде 10 ел тулды. Шулай ук Чаллы каласында юбилейын билгеләп үтә. 5 ел була. Менә шушы вакыт аралыгында нинди уңышларга ирештегез? Беренче нәтиҗәбез ул онытылып барган карга боткасы шикелле бәйрәмебез студентлар арасында үткәрелә башлады. Бик теләп кабул иттеләр, рәхәтләнеп ял иттеләр. Икенче нәтиҗәбезгә килгәндә ул Казан федераль университетының Ярчаллы институтында эшләп килүче сайт тагы мәкаләләр татар теленә тәрҗемә ителеп, татар телендә чыга башладылар. Бу безнең өчен бик матур һәм нәтиҗәле күренеш. Һәм тагын бер нәтиҗәбез инде ул Мин татарча сөйләшәм акциясының логотипы Чаллы шәһәре өчен үзгәртелде. Һәм шушы логотип төшкән киемнәр, футболкалар, кружкалар яшьләр арасында бик популяр. Киемнәрен ел дәврендә дә яшьләр өстендә еш очратырга туры килә. Менә сез әйттегез, яшьләр арасында әлеге акция популяр дип ассызыклап киттегез. Шулай да татар телен саклап калу өчен, аеруча үстерү өчен менә бу әлеге акциялар гына җитәрлекме? Бу акцияны 5 ел дәврендә Казан федераль университетының Ярчаллы институты оештырып килде. Әйткәнемчә, бу институтта нәтиҗәләр бар. Ләкин кызганычка каршы шәһәребез эчендә, шәһәр күләмендә без бу нәтиҗәләрне әле күрә алмыйбыз. Ник дигәндә безнең менә барыбыз да белә, дәүләт тарафыннан кабул ителгән закон бар. Ул законда ике теллек хакында сөйләнә. Һәм шәһәребезнең тукталышлар исеме, кибет исемнәре, урам исемнәре ике телдә язылмаган. Җитәкчеләребез тарафыннан шушы теләкләр ишетелеп, ике теллелек закон алар исләренә төшереп, урам исемнәрен, тукталыш исемнәрен ике телгә тәрҗемә итәләр. Менә бу бик яхшы күренеш булыр иде.
Біз әйтеп кеттік, бұйыл юбилей ел дедік. Бұл оңайдан энтузиастлар бульварында зор шара ұйыштырашақсыз. Бұл шарада әлбәттә Шалы ТВ каналында көңілер арасында бик теләп катнашачак. Бұл хакта да біраз гына сөйләп китсәгез иде. 25 апрель көне безнең Казаннан бер төркем яшь артистлар киләчәк. Алар татар альтернатив музыкасын уйнаячаклар. Һәм дә инде икенче бүлек буларак ул безнең Шаллы яшь артистлары катнашачак. Ул инде студентлар, танылып килә торган ниндидер артистлар, бик күп уеннар булачак һәм Мин татарча сөйләшәм акциясенең логотипы төшкән сувенир продукциялар тапшырылачак уеннар вакытында. Демәк, бик тә кызыклы чара оештырачаксыз. Без сезгә бары тик уңышлар теләп калабыз. Әлбәттә, без әле энтузиастлар бульварында сезнең белән һичшиксез очрашырбыз. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең студияда Мин татарча сөйләшәм акциясенең Чаллы каласында оештыру өчен җаваплы Гүзәл Сакип булды. Алга таба безнең реклам чыгарылышы көтә. Гадәттәгечә ул бик тиз үтәчәк. Чаллы ТВ телеканалы белән бергә калыгыз. Закон алкоголь сатуны шикли, депутатлар эшмәкәрләрнең мөмкинлекләрен киңәйтә. Чаллыда алкоголь сату проблемасын ничек хәл итәләр, Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Ул җырлый, бии татар телендә дөрес сөйләшә белергә тиеш. Чаллыда татар егетен сайладылар. Бәйгедә Айгөл Юнусова да булып кайтты. Только в апреле принимаем сбережения под 10%. Выплата процентов ежемесячно, страхование каждого рубля. Инвестиционная компания «Подъем». Надежное сохранение накоплений. Телефон 20 53 15. Подпишитесь на газету «Пенсионер» всего за 69 рублей в месяц с доставкой на дом. Индекс 31 904. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно. С 23 по 25 апреля в торговом центре «Октябрьская» акция «Покупай челнинское, покупай татарстанское». Приглашаем челнинцев на дегустацию продукции от компаний «Челны Бройлер», «Просто молоко», «Челны мясо» и «Авылдаш». Народные цены, высокое качество, родные традиции. 110-й универсам всегда с вами. Әтілесің Миләүшә, мен сиңа тагын бер җыр бүләк итәм. Җырла, Рәшит. Ә җырны сез 28 апрель көнне кичке сәгать 7-дә Энергетик мәдәният сараенда ишетерсез. Бар да мәхәббәттән башлана. Рәхим итегез. Сез яңалыклар чыгарылышын карыйсыз, ә без дәвам итәбез. Полиция хезмәткәрләре 3 ай эчендә алкоголь сатучы 276 сәүдә урынын тикшергән. Барысында да закон бозу очраклары күзәтелде. Алкоголь инспекциясе белгечләре аерым рейдлар уздырган нәтиҗәдә 1200 литр спиртлы эчемлекне кулланудан алган. Закон бозучы эшмәкәрләргә карата зарланучылар да саны артканнан арта бара ди белгечләр. Шәһәрдә спиртлы эчемлекләр сату проблемасын ничек хәл итәргә телиләр. Хәбәрчебез материалында. Кичке 10-нан иртәнге 10-га кадәр алкоголь сатуга тыюлык эшмәкәрләрне туктатмый. Кайберләре законны 17 тапкыр бозган. Бу шәһәр өчен рекорд. Эшкуар һәр очракта да нибары 5 меңнән 10 меңгә кадәр штраф түләп котыла. Лицензии у индивидуального предпринимателя у этого нет. Поэтому лишать нам у него нечего. И поэтому так как у него нет лицензии, мы его не можем лишить. Әбрәүләр исә бу сумманы да түләп тормый, алар тыелган вакытта законлы рәвештә сәүдә итү юлын тапкан. Кафе-бар һәм рестораннарда алкоголь эчемлекләр белән тәүлек дәвамында сату итеп була. В 2010 году у нас предприниматели с целью... 2010 елда эшмәкәрләр әлеге законны урап узар өчен сәүдә урыннарыннан бар ясый башлады. Алкоголь сатучы кечкенә генә кибетләр дә өстәлләр һәм урындыклар куйды, лицензияларын үзгәртеп рәсмиләштерде. 17 июньнән республикада гамәлгә керәчәк закон буенча кичке 10-нан иртәнге 10-га кадәр кафе һәм рестораннардан алкоголь эчемлекләрне үзең белән алып чыгу тыела. Әгәр кибет яки туклану урынына керү юлы торак йортларның ишек алды ягыннан булса, гомумән мондый биналарда алкоголь булырга тиеш түгел. Хәзер белгечләр төзелеш министрлыгыннан объектларның ничек урнашырга тиешлеге хакында аңлатма көтә. Закон бер яктан алкоголь сатуны шикли, бер яктан эшмәкәрләргә ярдәм итә. 8 апрельдә шушы ук документка республика депутатлары төзәтмәләр кертте. 1 майдан 1 октябрьгә кадәр җәйге кафеларда спирт күләме 6%-тан артмаган эчемлекләр белән сәүдә итәргә рөхсәт бирделәр. Халык ышанычлыларның бу карары шәһәрдәшләрдә ризасызлык уятты. Мы знаем, что есть очень...
Ресторан янында урнашкан җәйге кафеларда тәртип булуын, ә менә кайбер эшмәкәрләр бу карар аркасында подъезд төпләрендә белем бирү учреждениеләре янында сыра сата башларга мөмкин. Нельзя торговать алкоголем. Алкоголь белән кафеларда сату итү ярамый, яшьләр дә бит урамда йөри. Бу безнең шәһәр өчен зур проблема. Мы живем во втором комплексе. Без икенче мәхәлләдә яшибез. Адым сайын сыра саталар. Ашамлыклар кибетедә тәүлек буе эшли. Димәк, без үзебез алкоголь белән көрәшәбез, ә үзебез аңа юл куябыз. Әмма депутатлар киресенчә бу карар сыра яратучыларга теләсә кая эчеп йөрергә юл куймаячак дип саный. Татарстанның җәйге кафеларында сыра сатарга рөхсәт итә торган закон проекты кризиска каршы көрәш чарасы булып тора һәм эшмәкәрләргә ярдәм итү максатыннан кабул ителә. Шунысы мөһим, ул бары тик җәй көне генә гамәлдә булачак. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Кулай бәяләр, югары сыйфат, традициялары бүген шундый шигар белән җирле җитештерүләр атналыгы старт алды. Сәүдә 10-нчы универсамда оештырылды, халык күп җыелган иде, сатып алучылар җирле җитештерүләр продукциясын татып та карарга мөмкинлек тудырды. 110-нчы универсам һәм просто молоко компаниясының хезмәттәшлеге инде 40 елга якын дәвам итә. Шушы вакыт эчендә продукция сатып алучылар арасында популяр. У нас большой ассортимент. Бездә сөт продуктларының түрі бик киң, тәме яхшы, сыйфаты югары. 110-нчы универсам озак еллар дәвамында чаллы бройлер белән дә хезмәттәшлек итә. Бердә Татарстанда яшәүчеләр традицияларына зур урын бирелә. Наша компания «Челны бройлер» реализует. Безнең компания тарафыннан 250 төр продукция әзерләнә. Бу казылык эшләнмәләре, полуфабрикатлар, барысы да югары сыйфатлы. Дегустация вакытында Челны мясо компаниясе продукциясында татып карау мөмкин иде. Ул республикада уңышлы эшләүче предприятиеләрдән санала. Шәһәрдәшләребез арасында бик популяр, барсы да алар бик яраталар. Чөнки безнең продукция ул натуральный, тәме буенча да бик кешеләргә. Шәһәрдәшләр авылдаш компаниясының сөт продуктларында татып карады. Әлеге компанияның үзенчәлеге шунда, ул сәнәгать зоналарыннан читтә экологиясе яхшы булган Әгерҗе районында урнашкан. Әгерҗе районы Терси авылыннан авылдаш дигән компаниядан безнең эремчек, каймак, сыр, сөт алып киләләр. Ул бик тәмле. Бездә булыгыз, балачак якка кайтыгыз. Татарстанныкын сатып ал, җирле җитештерүчеләр продукциясына дегустация тагын 2 көн дәвам итәчәк. Ул 110-нчы универсамда көндезге 3тән соң оештырыла. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, яңалыклар. Чаллыда татар егетен сайладылар. Бәйгенең финалы шатлык яшьләр үзәгендә үтте. Әлеге милли чараның тарихы бай, бәйгендә 12 ел рәттән оештырыла. Төп максаты яшьләрне туган телләрен камил белү, милли гореф-гадәтләрен онытмаска өндәү. Быел да катнашучылар үзләренең татар егете булуын сәләтләрен күрсәтеп, исбат итәргә тырышты. Толырак алдагы сюжетта. Кемдер җыр суза, кемдер сәнгатьле итеп шигырь сөйли, тыбырдатып биеп күрсәтүчеләр дә бар. Әдәби әсәрдән өзек әзерләүче егетләр дә табылды. Бәйгедә катнашучының һәр кайсысы татар егете исемен яуларга тели. Мин 6 яшьтән шөгыльләнәм биюләр белән. Бүген дә бию белән чыктым. Татарча бию белән чыктым. Подготовка минем барды бик зак. Бер айлап инде анда зак калып, колледжларда ничектер менә зак эшләп шул татар малайдан иттек. Милли бәйгенең бер шарты буенча егетләр кош оясы ясап килергә тиеш иде. Алабуга мәдәният һәм сәнгать колледжы студенты Илдар тамашачыларны шаккаттырмакчы. Ул 2 катлы тавык оясы ясаган. Бу ояның хикмәте шунда, бу тавык кереп утыра ояга, йомырка сала, ләкин аны ашый алмый. Чөнки аның идәне авыш булу сәбәпле ул беренче катка төшә. Бу ачышым белән әле мин тагын 21-нче гасыр кулибиннары конкурсында катнашып, 1нче урынга лаек булдым. Илдар чыннан да тамашачыларны гына түгел, үзенең юмор осталыгы белән жюри әгъзаларын да шаккатырды. Ул һәм аның дусты Ришат Моратов татар егете исеменә лаек булдылар. Узган елда бәйге җиңүчеләре Алабугадан иде. Быел да күрше шәһәр егетләре беренчелекне бирмәде. Айгөл Юнусова, Айрат Закиров, яңалыклар. Монда егетләр булганда әлбәттә татарның киләчәге булачак. Менә шушындай матур теләктә мин сезнең белән саулашам. Исән-имин булыгыз.